Дусларым, көтүп алынган яллар җитте. Без гадәттәгечә авылга кунакка кайттык. Мин тиз генә әбием, бабаем белән исәнләштем дә, йөгереп урамга чыгып киттем. Шәһәрдән соң монда шундый тып-тын. Шәһәрдә бит машиналар күп, гөж итеп тора. Ә монда шундый рәхәт, колакларым ял итә. Монда кар да шундый чиста, ап-ак. Рәхәтләнеп бер ауныйм әле. Шундый рәхәт. Ятып та, карап ятырга да яратам мин. Бары җир ап-ак, чиста, бары бер төрле агачлар гына төсләрен үзгәртмәгәннәр. Кышын да, җәен дә бер төстә. Әйе, алар чыршылар. Шундый матурлар. Чыршыларның ылысларына кар кунган.